Кадерле җыр-моң сөюче дусларым! Без бер-беребезгә таныш булса кирәк. Мин, җырчы-шагыйрь Рамил Чирагул. Инде 30 елдан артык мин җыр сәнгатеннән. Сез күп кенә минем җырларым сезгә таныш. Ул да булса, күрше хакы тәңре хакы, әйтмә син авыр сүз, моңда кайтсын авылга. Һәм тагын да бихисап күп җырлар. Алар инде меңнән арттылар. Аллага шөкер, бер-беребезне аңлап яшәп ятабыз, җырлап, гөрләп яшәп ятабыз. Дөнья авыр димик. Дөньяга килгәнбез икән, ул төрле киртәләр, кәртәләр куя. Ә безгә, безнең халкыбызга, татар-башкортка җыр һәрвакыт ярдәм иткән. Авырлыкта да, шатлыкта да безнең халкыбыз, безнең халыкларыбыз җыр белән булган, моң белән булган. Ютубта минем каналым барлыкка килде. Шушы каналга сез дә язылыгыз. Бергә булыйк, җырлап, гөрләп яшик.